Hürmetli tыңлаучылар, біздің бүгінгі сөйлесуіміздің темасы инқилап һәм татар әдәбияты. Инқилап дегенде біз әлбәттә 1917 елдан соңғы хәл әхвәлләрне истә тотабыз. Әдәбият ул һәр вакыт җәмгыятьнең тормышның күзгүсе. Бу очракта да ул шулай булып калды, чөнки безнең матур әдәбиятта бу вакыттагы хәл әхвәлләр, вакыйгалар күзгедәге кебек чагылыш тапты, һәм инде әлбәттә без бүген моннан 100 елдан артык хәл әхвәлләр турында уйланабыз икән, шушы әсәрләр ярдәмендә ул вакытлардагы хәл әхвәлләрне, шулар ичендә кешеләрнең язмышын, алар кичергән авырлыкларны, аларның хис кичерешләрен, уйларын, омтылышларын күрәбез. Татар әдәбияты зур әдәбият. Һәм инде без еш кына әйтергә яратабыз, дөрес әйтәбез, моның белән горурланабыз. Ул кимендә 1000 еллык әдәбият. Ягъни инқилапка кадәр үк безнең әдәбиятыбыз нык үсеш алган иде. Бигрәк тә татар әдәбиятының иң югары нокталары булган ике чор бар. Аның берсе Алтын Урда чоры, икенчесе 20-нче йөз башы. Алтын Урда чорында әдәбият нигә чәчәк ата? Чөнки бу инде чын мәгънәсендә безнең үз теләгебез белән, мустaqillligimiz белән үзебезгә кирәгенчә яшәргә шартлар тудырылу, ягъни җәмгыятьтәге урыныбыз белән билгеләнә. Татар теле ул вакытта төп тел, ислам динен инде кабул иткәнбез, бигрәк тә Үзбәк хан идарә иткән чорда ислам дине бик ныгып китә. Ягъни суфийчылык идеологиясе, дини карашлар суммасы, менә булар барысы да әдәбиятның үсешен тәэмин итәләр. Һәм Алтын Урдага төрле регионнардан дип әйтик, яклардан талантлы кешеләр җыела. Алар бер үзәкне тәшкил итәләр. Һәм аларның иҗаты хуплана. Менә шуның өчен бу чорда аеруча күренекле әсәрләр иҗат ителгән. Аларның кайберләре бүгенге көнебезгә кадәр килеп җиткән. Менә бер гыйбрәтле мисал. 1342 елда Кутуп дигән шагыйребез Хөсрәү Ширин дигән шигъри роман иҗат итә. Күрәсез, 14-нче гасырның әле 1-нче яртысында шигъри роман. Булгар чорында иҗат ителгән Кол Галинең Кыйссаи Юсуф әсәрендә кайбер галимнәр романга тиңлиләр. Чынлап та бу әсәрдә дә роман билгеләре ярылып ята. Бигрәк тә анда 2, хәтта 3 сюжет сызыгы. Юсуф, Зөләйха, Якуб, булар әсәрнең төп геройлары һәм һәрберсе үзенә бер аерым сюжет сызыгы тәшкил итә. Ягъни бу чын мәгънәсендә роман дип атала ала. Һәм шигъри роман. Нинди генә шигъри роман әле? Чын мәгънәсендә шигъриятның bütün кануннарын үз иченә алган, тирән мәгънәле, гыйбрәтле, катлаулы
yazmışlarını gövdelendirigen romanның bütün taleplerine digендей туры килә. Һәм Алтын Урда чорының иң зур шагыйре Сәйф Сарайи. Шул рәвешле Алтын Урда чорындагы әдәбиятыбыз аның күренекле әсәрләренең безнең чорларга кадәр килеп җитүе, бу үткән тарихыбыздагы чорны әдәбият үсешенең дә бер күренекле вакыты дип әйтә алабыз. Икенче чоры 20-нче йөз дидем. 20-нче йөз әле 1905 елга кадәр 19-нчы гасырдагы традицияләрнең дәвам иттерелүе белән билгеләнә, чөнки әле монда нинди булса үзгәрешләр юк һәм шул ук суфичылык идеологиясе яки анда мәгърифәтчелек карашлары, дөрес урта гасырлар әдәбиятыннан нык аермалы буларак инде бездә әнә шул мәгърифәтчелек реализмы ныклап урнаша һәм аң белемле кеше әгәр дә менә шундый зур әзерлеге булса, дөньяга карашы, ачык күзе булса, ул инде бәхетле була ала. Менә шул юл белән халкыбызның тулайым тормышын яхшырту мөмкин дип исәпләнелә. Һәм инде әлбәттә менә шул 20-нчы гасыр башының әле 5 елы да шушы традицияләр нигезендә уза. Әмма 1905 елда, бигрәк тә октябрь айында илебездә бик зур вакыйгалар була, чөнки рус-япон сугышыннан соң безнең илебез шактый кыен хәлләрдә кала, һәм инде әлбәттә бу халыкның икътисади тормышында да, сәяси хәл-әхвәлләрдә дә чагыла, һәм нәтиҗәдә халык көрәшкә күтәрелә, һәм бу көрәш 1905 елның октябрь айында үзенең иң югары ноктасына җитә. Петроградта, Мәскәүдә һәм Казанда да шундый ук революцион үзәкләрнең берсе була. Һәм инде патша, ягъни ул вакыттагы патша Николай II 17 октябрьдә манифест игълан итәргә мәҗбүр була. Бу манифест безнең рухи тормышыбызда, мәдәни тормышыбызда искиткеч әһәмияткә ия. Менә ни өчен? Чөнки моңа кадәр патша хакимияте татарларга, бүтән шушындый ашчылык халыкларга үзләренең вакытлы матбугатын булдырырга рөхсәт итмиләр. Әгәрчә безнең Казандагы зыялыларыбыз, күбесенчә татар вәкилләре, хәтта алар арасында руслар да була, милли вакытлы матбугат булдырырга рөхсәт сорыйлар. Газеталар, журналлар ачарга, хәтта рус телендә булса да, рус телендә чыгучы татар газетасы, ягъни татар мәнфәгатьләрен күтәрә торган газета була инде ул. Әмма патша Россиясе моңа һич кенә дә рөхсәт итми. Дөрес, хәрби кеше буларак күрәсең ул шанычлы булган. Кырымда Исмаил Гаспринскийга 1883 елда Тәрҗемән дигән газета чыгарырга рөхсәт итәләр. Ул инде төрек телендә, ягъни шуңа якын Кырым татарлары телендә нәшр ителә, ләкин шуңа карамастан безнең ул вакыттагы зыялыларыбыз төрек телендә, Кырым татарлары телендә бик яхшы белгәннәр, укыганнар, сөйләшкәннәр, аралашканнар. Шуңа күрә бу газетаның чыга башлауы, бу инде безнең үзебезнең Казан татарлары зыялыларына да бик зур мөмкинлекләр ача. Алар әлеге газета белән язышып торалар. Исмаил Гаспринский
Казанга еш кына килә, әлеге газетаны чыгару буенча киңәшер өчен, матди ярдәмнәр оештыру өчен. Һәм бу газета менә берничә дистә еллар безнең илебездәге төрки кавымнар өчен бердән-бер матбугат мөнбәре була. Һәм инде менә шушы 1905 елның октябрендәге манифесттан соң, анда башка милләтләр, ягъни рус булмаган милләтләрнең телләрендә дә газета, журналлар чыгарырга рөхсәт ителүе әйтелә. Һәм татарлар бүтән халыкларга караганда иң беренче булып шушы мөмкинлектән файдаланалар. Инде 1905 елның декабрь айында, менә игътибар итегез, октябрьдә рөхсәт ителә, инде декабрь айында Петербургта Нур исемле беренче татар телендә газета чыга. Аннан соң мондый газеталар әлбәттә инде Казанда шушылай бит, Йолдыз, Кояш газеталары, аннан соң инде Фатих Әмирханның Әл-Ислах газетасы, ягъни реформа дигән сүз. Аны җаекта Камил Мутыгый, Габдулла Тукайлар Фикер газетасын, Әл-Гаср-әл-Җәдид журналын чыгара башлыйлар. Һәм гомумән татарлар күпләп яши торган барлык төбәкләрдә, ул Уфада булмасын, ул Омск, Новосибирск якларында, бүтән өлкәләрдә, Троицкида һәм башка урыннарда вакытлы матбугат чыга башлый. Бу инде әлбәттә әдәбият үсешенә дә нык бер этәргеч бирә торган вакыйга була. Аннан өченчесе, безгә шушы 5-нче елга кадәр, ягъни әлеге манифест чыкканга кадәр рөхсәт ителми үзебезнең театрларыбызны булдырырга, спектакльләр куярга. Хәтта безнең зыялыларыбыз рөхсәт сорыйлар. Менә рус авторларының әсәрләрен булса да татар теленә тәрҗемә итеп куярга рөхсәт итегез дип әйтеп, ансы да рөхсәт ителми. Чөнки рус драматурглары, рус авторлары, Островский булсын, Гоголь булсын, бүтәннәр булсын, алар үзләренең әсәрләрендә патша хакимиятенә каршы менә шундый оппозициядә торалар. Ягъни аларның ихтиярларына каршы килеп язалар, шундый мәсьәләләр күтәрәләр. Ул мәсьәләләрнең рус булмаган халыкларның телләрендә яңгыравы патша хакимияте өчен бер дә файдалы дип саналмый. Менә шуның нәтиҗәсендә безгә үзебезнең спектакльләребезне уйнарга рөхсәт ителми. Ләкин татар зыялыларының театр булдырырга, спектакльләр куярга омтылышлары шулкадәр көчле, чөнки Казанда рус драма театры эшләп килә. Алар аның спектакльләрен барып карыйлар һәм һәр вакыт нигә менә без дә үз телебездә шушындый тамашалар күрсәтә алмыйбыз диләр. Безгә бүтән шәһәрләрдән опера, балет спектакльләре килә. Нигә без дә шушылар кебек шушындый сәнгатьнең иң югары түре булган опера, балет сәнгатен булдыра алмыйбыз дип борчылалар. Һәм инде рөхсәт ителмәүгә карамастан, кайбер зыялыларның иркенрәк йортларында үзләренең сер-сыярдай иң якын кешеләрен җыеп, үй спектакльләре уздыралар. Менә күрәсез, һәм инде безнең Казанда ул вакытта иң алга киткән уку йортларының берсе Мөхәммәдия мәдрәсәсе, аның мөдәррисе, ягъни җитәкчесе Галимҗан Баруди, бигрәк тә Фатих Әмирханнар
оқыған вақытта менә аның інісі Ибрахим шушылай бит, башка шушындай зыялылар бергәләп шәкертләр әле алар спектакльләр куялар. Ул спектакльләрне төнлә Галимҗан Баруди өенә кайтып киткәч куялар. Ләкин шулай да шымчылар була, бу хакта Галимҗан Барудига әйтәләр, җиткерәләр, ләкин безнең Галимҗан абзыебыз алдынгы карашлы кеше була, әлбәттә ул ни дә булса инде бер мөнәсәбәт күрсәтмичә калмый, җитәкче булгач шулай тиеш бит инде. Ләкин шул ук вакытта әлеге алдынгы карашлы шәкертләргә карата ни дә булса чара күрми. Һәм күрәбез инде 1905 елдагы бу манифест татарларга театр сәнгатендә булдырырга мөмкинлек бирә һәм нәкъ бер елдан дип әйтик, 1906 елның 22 декабрендә Казанда беренче ачык спектакль уйнала. Безнең Галиәскәр Камал беренче театр дигән комедиясендә менә шушы вакыйганы шул кадәр оста итеп яктырткан һәм без моннан күреп театр сәнгатенә, ягъни яшьләрнең менә шушындай алдынгы омтылышларына консерватив карашлы, тискәре карашлы кешеләрнең никадәр каршы торуларын күрәбез. Һәм әлбәттә инде алдынгы идеяләрне, алга барышны алар гына туктатып кала алмый, күрәбез яшьләр барысы да шушы Хаҗи абзыйның өеннән чыгып китеп, аның балалары, киленнәре, кияүләре шушылай бит, хезмәткәрләре барысы да театрга китәләр. Бу нәрсә дигән сүз? Бу бездә драматургияны үстерүгә мөмкинлекләр ача дигән сүз. Моңа кадәр дә безнең андый омтылышлар булдымы? Фатих Халиди, Габдрахман Ильяси кебекләр беренче сәхнә әсәрләре язып карадылар, ләкин аларның куелуына әле өмет юк иде. Алар инде үзләренең сәнгатьчә эшләнеше ягыннан да бик зәгыйфь кенә, ниндидер бер яралгылар гына. Ләкин шуңа карамастан бу әсәрләрне дә сәхнәгә куялар. Куйган вакытта инде әлбәттә әсәрләрне сәхнәгә куючылар, ягъни режиссерлар дип әйтик инде бүгенге тел белән, актерлар үзләре аны үстереп, тагын да нинди булса күренешләр белән байытып, тиешле дәрәҗәгә мөмкин кадәр җиткерергә тырышалар. Һәм инде менә бу манифестта дин тотуга да иркенлек biraz бирелә. Чөнки ислам динен тоту инде шактый шикләнгән иде. Дөрес, Пугачев күтәрелешеннән соң Әби патша бу мәсьәләдә күпмедер мөмкинлекләр биреп карады. Безгә Казанда мәчет салырга да рөхсәт ителде. Ләкин әле чын мәгънәсендә динебезне иркенләп, теләгәнчә тоту, шушы дини таләпләрне үтәү өчен мөмкинлекләр булдыру шактый шикле иде. Менә шушы әйбер, ягъни хакимиятнең безнең халыкка, бүтән шушындай халыкларга да мөмкинлекләр бирергә мәҗбүр булуы, ул инде безнең бу өлкәләрдә, рухи өлкәдә алга китүебезне тәэмин итте. Һәм шушы вакытта Габдулла Тукай күтәрелеп чыкты. Нинди зур шагыйрь, инде вафатына да 100 елдан артып китте. 13 елда шушылай бит. 109 ел хәзерге вакытта. Фатих Әмирхан нинди талантлы язучы үсеп чыкты. Сәгыйть Рәмиев, Нәҗит Думами, Галимҗан Ибрахимов, Мәҗит Гафури әйттемме, Сәгыйть Сүнчәләйләр шушылай бит.
Шайхзаде Бабиш кебек ғажайып талантлы шағир барлыққа келді. Әлбәттә инде сүзне ихтимал Гаяз Исхақидан башларга да кирәк булгандыр. Чөнки рус әдәбиятында biz барыбыз да Гогольның шинеленнән чыктык дип әйтәләр. Безнең татар әдипләре, язучылары, зыялылары biz Гаяз Исхақиның инқиразыннан чыктык диләр. Инқираз ягъни 200 елдан соң инқираз. Ул Гаяз Исхақиның ярым публицистик әдәби әсәре һәм монда әгәр дә татар тормышы шушы юнәлештә барса, шушы хәлдә баруын дәвам иттерсә, biz 200 елдан халык буларак югалабыз, бетәбез дип кисәтә. Һәм безнең җәмгыятебездәге нинди кимчелекләр булуын әйтә. Һәм шушы кимчелекләрне алга таба булдырмаска өнди. Менә бу безнең инде үзебезнең әдәби мәйданда килеп чыккан бер барлыкка килгән көчле, кисәтүле кыңгырау иде. Менә шушындый вазифа үтәде Гаяз Исхақиның бу әсәре. Һәм инде ул үзенең иҗатында, башка бик күп әсәрләрендә татар халкы тормышының бик күп якларын тасвирлады, ачып бирде, нинди кимчелекләр, алардан көлде, аларны фаш итте һәм инде алга таба алардан кутулу юлларын күрсәтергә омтылды. Һәм инде аның шушы эшчәнлеге татар әдәбиятының, татар фикеренең нык үсешенә китерде. Һәм без инде әйтергә кирәк, 1917 елны әдәби үсешебездә менә нибары 12 ел турында сүз бара. 12 елда без шул кадәр зур сикереш ясадык һәм инде әлбәттә хаклы рәвештә татар әдәбияты үсешенең икенче биеклеге ул шушы чордагы әдәбият дип әйтә алабыз. Ягъни революция кадәр инде безнең әдәбиятыбыз шактый нык үскән иде, без шушындый хәлдә каршы алдык. Ярый, 17 елда башта патша монархиясе бәреп төшерелде, илдә демократик тәртипләр урнаштыру өчен мөмкинлекләр барлыкка килде. Моның өчен учредительный собраниегә делегатлар сайлау уздырылды. Һәм инде шушы учредительный собрание безнең илдә чын мәгънәсендә демократик тәртипләр урнаштыра ала иде. Ләкин мәгълүм булганча большевиклар моның белән килешмәделәр һәм хакимиятне үз кулларына ала алдылар. Бу инде 1917 елның 25 октябрендә яңа стиль белән 7 ноябрендә булды. Менә шушыннан соң шактый югары күтәрелгән әдәбиятыбыз ничек үсеп китәргә тиеш иде. Бөтенесе шул турыда баш ваттылар. Һәм әлбәттә монда уйланырлык әйберләр бар. Безнең Фатих Әмирхан былай дип язды көндәлегендә. Ул каядыр 24 елда язылган. Мин инде карт мөхәррир буларак ди ул патша хакимияте вакытында да иҗат иттем. Керенский вакытында, ягъни Керенский инде ул вакытлы хөкүмәт дигән сүз. Һәм менә Совет чорында да иҗат итәм. Иң кыены Совет чорында иҗат итү ди. Чөнки цензура шул кадәр көчәйде, ул инде безгә бөтен ирекләрне чикләү юлына басты. Ягъни бу 24 елда әйтелгән сүзләр. Әле безнең менә 17 ел шулай, 17 елның ахыры, 18 елның башы
әдәбият ничек үсеп китәргә тиеш? Әдәбият һәм сәнгать дип әйтик, берләштереп. Монда шуны искә алырга кирәк. 1905 елда, ягъни беренче революция күтәрелеш алган елда, Ленин бер мәкалә язды. Партия оешмасы һәм партияле әдәбият дип атала ул. Әгәр дә без шушы инқилабта җиңеп чыксак, әдәбият сәнгать өлкәсендә ничек идарә итәргә тиешбез дигән сорауга җавап бирә бу. Һәм инде бу ди яңа әдәбият булачак, бу азат әдәбият булачак дип әйтә. Бик матур сүзләр бит инде шулай бит. Әгәр дә аның эчтәлеген белмәсәң, нәрсә ул яңа әдәбият, нәрсә ул азат әдәбият, нинди очракта ул азат әдәбият була. Ягъни сүзләре бик тә матур, үзенә игътибар итә торган сүзләр. Һәм инде бу мәкаләсендә ул революциядан соң булачак әдәбиятның төп принципларын билгели. Беренчесе сыйнфилык ди, икенчесе фиркалелек, ягъни партиялелек ди, өченчесе әдәбият эше белән, әдәбият сәнгать эше белән идарә итәргә тиеш фирка, ягъни партия ди. Менә 3 төп принципны куя. Ләкин 5-7 елгы революция җиңмәде бит инде. Шуңа күрә бу мәкаләне аскарак салып куйдылар, ул шунда ятып торды. 17 елның ноябрь айында әлеге революция җиңде, большевиклар хакимияткә килде. Инде менә шул мәкаләне тартып чыгардылар һәм шунда күрсәтелгән принципларны, шушындый кагыйдәләрне инде гамәлгә ашырырга кирештеләр. Әле яңа чорның иҗат методы булган социалистик реализм юк. Әле ул формалаштырылмаган. 1934 елда гына расланачак әле ул. Ягъни 17 елдан соң гына. Ләкин инде шушы алда табылачак иҗат методының төп принципларын революциядан соң ук тормышка ашыра башладылар. Менә син үстен катлаулар сыйныфларының, байлар, шушылай бит укымышлы, зиялылар катламнарының мәнфәгатьләрен яклап әсәр язып кара әле. Бу чорда басарлар идеме? Әлбәттә юк. Аны буржуаз әдәбият дип санарлар иде. Син бу чорда идарәче фирка большевикларга каршы нинди булса әсәр язып кара әле. Ул басылып чыгар идеме, ул сәхнәгә күтәрелер идеме? Әлбәттә юк. Һәм инде партия үзе дә мөмкин кадәр шушы әдәбият сәнгать оешмалары белән идарә итүне үз кулына алырга тели. Менә барыннан да элек шушы башта әйткән икенче принципны тормышка ашыру юлы белән. Ягъни яңа чорда иҗат ителгән әсәрләр, алар сыйнфи булырга тиеш, сыйнфи характерда. Ягъни большевиклар үзләрен хезмәт ияләре массаларының авангарды дип саныйлар. Хезмәт ияләре мәнфәгатьләренә каршы килгән әсәрләр дөнья күрә алмый. Һәм икенчесе инде әлбәттә сыйнфилыкның тагында югарырак баскычы, ул инде партиялелек. Ягъни шул партиялелек карашлары турыдан-туры эзлекле рәвештә үткәрелергә, уздырылырга тиеш иде. Безнең язучыларыбыз, иҗат эшлекләребез, патша самодержавиесе вакытында менә шул монархияның мәнфәгатьләрен яклап язарга тиешләр иде. Шуңа каршы булганнар эзәрлекләнделәр. Хәзер инде киресенчә без большевиклар фиркасының мәнфәгатьләрен яклап язарга тиеш. Аңа каршы булган кешеләр эзәрлекләнә башлады. Ягъни тегендә диктатура иде ул, патша хакимияте, монархия диктатурасы. Хәзер инде большевиклар диктатурасы
bir diktатурадан икенче диктатураға күчтек деген сүз. Хәзер инде без язучыларның үзләренә килик. Инкыйлабка кадәр аеруча зур уңыш казанган, халыкка танылган әсәрләре яратып укылган, кабул ителгән bir төркем көчле язучыларыбыз бар иде. Инде әйткәнемчә, Габдулла Тукай ул 13 елда вафат булып, бу хәлләргә килеп җитә алмады. Белмибез, революция вакытына кадәр яшәсә, аңа мөнәсәбәт нинди булыр иде икән. Менә исән язучылар, кайбер өлкән язучылар инкыйлабны кабул иттеләр. Менә алыйк Галиәскәр Камал, драматург. Бу вакытта иң көчле сәнгатьчә камил, сатирик әсәрләр, бигрәк тә комедия жанрында булган әсәрләрне иҗат итүче. Ул турыдан-туры әйтә, бу минем революция. Һәм ул революцияны кабул итте. Шәриф Камал инкыйлабка кадәр үк эшчеләр тормышын, аларның мәнфәгатьләрен кайгыртып язган язучыбыз. Ул да бер сүзсез революция яклы булды. Галимҗан Ибраһимов шулай ук бер нинди күңел каршылыксыз кабул итте. Мондыйлар тагы да булды. Менә Кәрим Тинчурин шулай бит революция кадәр үк иҗат итә башлаган иде. Хәзер инде чын мәгънәсендә бирелеп, шушы хәл-әхвәлләр эченнән үзенең иҗатына азык табып, шундый уңышлы гына әсәрләр бирә башлады. Фәтхи Бурнаш үсеп чыкты. Ул да революция алдыннан гына әле яшь йөрәкләр кебек, Таһир Зөһрә кебек әсәрләр биргән, каләме шактый югары дәрәҗәдә булган автор иде. Һәм инде гражданнар сугышы елларында ул шигърияттә бик көчле үрнәкләр бирде. Галимҗан Ибраһимовның аңа карата шундый сүзләре булды. Инкыйлаб вакытында һәм инкыйлаб тудырган иң көчле талантларыбызның берсе, әлбәттә, Фәтхи Бурнаш дип язып чыкты. Чынлап та ул зур художник, сүз художнигы. Менә булары революцияны кабул иткән язучылар. Киресенчә, кабул итмәгәннәр. Бездә революция булырга шартлар юк. Безнең халкыбыз, милләтебез бу очракта сыйныфларга бүленмәгән. Ул шушындый тулайым бердәм милләт, аны бүлгәләп, бер-берсенә каршы кую кирәк түгел, файдалы түгел дип әйтеп чыгучылар һәм шундый карашта торучылар, киресенчә шушы инкыйлаб вакыйгаларыннан файдаланып, безнең милләтебезнең тормышын яхшырту турында, алга җибәрү турында уйлаучылар. Менә бунда инде әлбәттә иң беренче чиратта Гаяз Исхакый телгә килә. Ул иҗатының башында халкыбызның тормышын, яшәү рәвешен, яшәү хәлен, матди тәэмин ителешен яхшырту турында кайгыртып әсәрләр язды. Әнә шул инкыйраз әсәре бигрәк тә шушы гамнәр белән сугарылган һәм ул инде ул чорның бүтән язучыларында коралландырды шушы юнәлештә. Ләкин инде тора-бара көрәш тәҗрибәсе арткан сайын, милли көрәш нәтиҗәсендә генә татарларның хәлен яхшырту кыен икән, хәтта мөмкин түгел икән. Революция нәтиҗәсендә моны эшләп булмасмы дип,
ул хәтта революцияны яклап та чыкты. Ләкин менә шушы большевикларның җиңүе һәм илдә менә шундый үзгәрешләр килүгә юл ачылуы, бу шартларда бу көрәшне нәтиҗәле итеп алып бару мөмкин түгел дигән карашка китерде һәм безнең Гаяз Исхакый чит илгә чыгып китәргә мәҗбүр булды. Менә Фуат Туктаров, Габдулла Баттал шулай бит, Юсуф Акшуралар, Зәки Вәлидиләр, Зәки Вәлиди башкорт халкының мәнфәгатен кайгыртып көрәшсә дә, ул милләте буенча татар, үзебезнең кеше. Менә алар инде читкә китәргә мәҗбүр булдылар, көрәшне шуннан торып алып барырга кирәк дип аңладылар, чөнки шартлар аларны шуңа мәҗбүр итте. Һәм без аларны иммигрантлар дип атадык. Чынлап та шулай, илдән китәргә мәҗбүр булдылар. Әле илдә калып та, шушында большевикларга тискәре караш белән мөнәсәбәт күрсәтүчеләр дә булды, язучылар арасында. Менә Алык Дәрдемәнд, зур шагыйрь, талантлы шагыйрь, миллионер, үзенең туганы Шакир белән, алар Шакир Закир Рәмиевлар, Оренбург, Орск якларында дистәләрчә алтын шахталарына хуҗа булган кешеләр, һәм инде инкыйлабка кадәр Оренбург тирәсендә күпме генә мәдрәсәләр, мәчетләр, китапханәләр ачып, халыкка ярдәм күрсәттеләр. Ondan соң инде Шура журналы, Вакыт газетасын чыгарырга үзләреннән матди өлеш бирделәр. Китап нәшрияты тоттылар. Ягъни булар безнең халкыбызның мәдәни, әдәби тормышын җанландыру өчен, алып бару өчен нигез булган матди ярдәм оештырдылар. Инде Шакир Рәмиев алданрак вафат булган иде. Безнең Закир үзе ялгыз гына калган иде. Ул чит илгә качмады. Менә дәүләт депутаты, дәүләт думасы депутаты булган кеше ул. Күренекле сәясәт эшлеклесе, бик талантлы шагыйрь. Халыкка мин зыян итмәдем, шуңа күрә мин халыкка дошман түгел. Гәрчә ул үзенең инде бу яңа вазгыятьтә артык кеше икәнлеген сизде. Тормыш туй иткәндә минем урыным үлекләр аймагында. Ягъни үз сыйныфының, үзенең шушындый тарафдарларының киләчәге юклыгын аңлый һәм шуны үзенең шигъри әсәрендә теркәп тә куя. Ул китмәде, ләкин язмышы ничек булды? Bütün алтын прискаларын, анда теге йортларын, байлыкларын хакимияткә тапшырды. Тапшырмаса да алырлар иде. Кем сорап тора байлардан? Алалар да чыгалар, һәм инде йортларында нинди булса, бүтән шушындай мәктәп манда нәрсәдер оештыралар. Һәм 1921 елда, ачлык елында, фәкыйрьлектә вафат булды. Аны Орскида җирләделәр, ләкин соңыннан инде кабере дә югалды. Кабер өстенә куелган ташы
аунап йөри иде аяк астында дип күрүчеләр булган. Аларның хәбәрләре булды, ләкин очы-кырые күренмәде. Менә шушылай язмышы. Менә алыйк Газиз Губайдуллин, язучы, галим, тарихчы, ул да кагылып сугылып йөрергә мәҗбүр булды. Габдурахман Сагъди, Гали Рахим, буларын без ичке эмигрантлар дип атыйбыз. Ягъни иштә калсалар да, алар шушы большевиклар хакимиятенә ихлас бирелеп хезмәт итмәделәр, күпмедер читтә калырга тырыштылар, ләкин шул шартларда әлбәттә эзәрлекләнделәр. Монда шунысы гыйбрәтле. Әйткәнемчә, Галимҗан Ибраһимов менә үзе теләп калды шушында. Фатих Сәйфи Казанлы нинди большевик жанлы кеше иде. Шамил Усмановлар име. Кемнәр генә юк. Кәрим Тинчурин әйтәсеңме? Алар шушы соңыннан 30-нчы елларда фаҗигага тарыдылар. Шәхес культы дип әйтәбез, елларында һәлак ителделәр. Ягъни шушы хакимияткә бирелеп хезмәт итәргә алынган язучыларыбыз да соңыннан тормышлары белән түләргә мәҗбүр булдылар. Әлеге инқилаб безнең язучыларны төрле язмышларга дучар итте һәм инде илдә калганнары ул үзе теләп шушы хакимияткә бирелеп хезмәт итәргә телиме, яки инде битараф каламы, барысын бер язмыш көтә иде. Инде яңа көчләр үсеп чыкты. Менә шушы чорда әдәбиятыбызга яңа алмаш килде. Габдулла Тукайыбыз 13-нче елда вафат булганнан соң уйлана калдылар, ул замандагы зыялыларыбыз. Тукай кебек югары дәрәҗәдә шигъриятыбызны алга алып китәрлек шәхесләр туармы? Һәм барысы да Шәйхзадә Бабишка өмет белән карадылар. Чынлап та Галия мәдрәсәсе шәкерте Шәйхзадә Бабиш бик талантлы шагыйрь иде. Аның соңыннан әсәрләрен туплап бер җыентык итеп чыгардылар. Аның авылдашы Галимҗан Гыйльманов дигән үзе галим, үзе шагыйрь, үзе язучы, бик зур тырышлык куеп, Зәңгәр җырлар дигән калын гына китап бастырып чыгарды. Аның мирасын, әдәби, шигъри әсәрләрен укып карыйсың да, чынлап та никадәр зур шагыйрь икәнлегенә инанасың. Ләкин 1919 елда аны да һәлак иттеләр. Ул 95 елда туган иде. 1895 елда, ягъни 24 яшендә ул тормыш белән хушлашырга мәҗбүр булды. Аннан инде Хади Такташ килеп чыкты. Ул үзе бүгенге көндәге Мордовия республикасыннан Тарбиев районы, Сыркыды авылы, малайы, егете, ләкин бик яшьли Ташкент якларына китә, Бухарага җибәрәләр аны. Аннан ул бер турны качып кайтырга да мәҗбүр була, әмма инде 21-нче дөресрәге елда яңадан Ташкентка китеп, шунда ачлыктан кутылып калырга мәҗбүр була, һәм инде ул
Казанга 1922 елның көзендә кайта, беренче тапкыр Казанга аяк баса. Моңа кадәр биредә булганы булмый аның. Һәм ул инде Ташкенттан үзенең Шимадан төбендә Җир уллары трагедиясе дигән әсәрен салып кайта. Һәм бу әсәре белән ул әдәби мөхиткә шунда ук кирип китә. Галимҗан Ибраһимов аның бу әсәрен бик югары бәяли. Менә Хади Такташ каләменең көчен күрә. Һәм инде әсәр сәхнәгә менә. Әле ул чагында Академия театры дип аталмый, Татар дәүләт театры дип атала. Сәхнәгә куела. Хади Такташ шул рәвешле инде яңа чорда шигъри традицияләрне яңаша дәвам иттерүче иң зур шагыйрь булып әверелә. Менә без 20нче еллар турында 20нче еллар шигърияте турында сүз алып барабыз икән, аның үзәгендә әлбәттә инде Хади Такташ тора. Ни бары 10 ел. Чөнки яшьли генә тормышны ташлап китәргә мәҗбүр була. Һәм бүтән авторлар барлыкка килә. Әйткәнемчә, менә Фәтхи Бурлаш име. Ул инде революция кадәр иҗат итә башлап, гражданнар сугыш чорында үзенең шигъри каләмен шул кадәр көчле итеп танытты, күрсәтте. Монда менә Муса Җәлил барлыкка килә. Ул 1919 елда Оренбургта чыгучы Кызыл Йолдыз газетасы редакциясенә килеп, әле яше 13 кенә, шулай бит 13 кенә яшьлек. Буе җитмәсә кичкенә. Шуңа күрә аның әсәрен бәхет дип атала ул. Кызыл Йолдыз газетасында бастырып чыгаралар һәм кичкенә Җәлил дип куялар аның имзасын. Менә монда шундый Муса Җәлилнең алдан күрүчәнлеге, үзенең тормыш программасын шушы шигырьдә түзүп күрсәткән булуына исең акылың китә. Менә мин көрәшкә чыксам, кызыл кылычны алсам, шуннан бер пуля килеп күкрәгемне шәрдәкләсә, бишкә тилсә, менә шунда мин бәхетле ди. Ягъни халык азатлыгы өчен көрәшеп үлүне үзе өчен бәхет дип саный. Әни өчен менә көрәшне бәхет дип саныйлар. Бу Муса Җәлилдә генә түгел, ул чордагы шигъриятта бик күп очрый. Чөнки революция ул бик матур, мавыктыргыч кешеләрне җәлеп итә торган шигырьләр, ягъни лозунглар белән килде. Җирне крестьяннарга бирергә, крестьяннар гомер буе җиргә интеккән шулай бит, аны алпавытлар басып алган, патша хакимияте бик күп җирләрне үзенең кул астында тоткан, ягъни анда теге дини учреждениялар дип әйтик, аларның җир биләмәләре бик күп була, алпавытлар, морзалар, гади крестьяннарда ул юк. Шуңа күрә җир бирәбез дигәч, большевикларны яклап көрәшәләр дә алар. Завод, фабрикаларны эшчеләргә шушылай бит. Һәм инде әлбәттә милләтләргә азатлык бирүне күздә тоталар. Milli azatlık, milli mənfəğətlərini üstürü üçün mümkünlüklər biru. Россия бит ул бик күп милләтләр иле. Һәм һәр бер милләт бу тормышта мөмкин кадәр рәхәт яшәргә тели, тәэмин ителгән
rəvişdə bu mümkün idimi inqilabqa qədər? Əlbəttə, yox. Mənə şuşu lozunqlar revolyusiyini matur etib kürsətdilər də indi. Həm şunun üçün kurəşu izgi iş deyib sanaldı. Mənə bizdən Musa Cəlil də şu kurəşdə ulunu bəxit deyib sanıy. Anan indi biz bir көп isimlər görəbiz. Ol Fatih Kərim, Mahmud Maqsud şuşulay bit. Salih Battallar, Şeyhi Mannurlar kite. Nindi talantlı. Anan indi Ahmet Feyzi şuşulay bit. Hem başkalar. Şol rəvişli bu şırның özünün indi zor talantları üsüp çığa. Hem bular əli barısı da Sovet hakimiyetine birilip hizmet eti yoluna basalar. Ne için degen vakitte onlar alğa taban nişik bulaşağın göz alına getirmeyler. Mine şuşulay irikli devam eterbiz deyip uyuyorlar. Biz koragan vakitte nıklap, jintiklep şuşulay bit. Fakıtlarını bir-birisi bilen yaraştırıp koraganda görebiz. 20. yıllarının birinci yartısında koyadır bir 26. yılga kadar şaktı iriklilik hüküm süre eli. Şaktı iriklilik. Mine mesela nersede görebiz biz anı. 1923. yılda edebiyatta türlü türkümler barlıkka kile başlıyor. Harbi temaga yazarga tilevşiler şesagoy degen kömekke uyuşalar şuşulay bit. Yaki işçiler temasına yazarga ımtılışılar zavod degen kömekke birleşeler. Şuşu revolüsyon kazanışlarını yaklap, revolüsiye şigarlerin yaklap, ana şul iyi zavod, fabrikalar, jir, anı işkərtüşçilərgə, işlevçilərgə şulay bit, milli mənfəqətlərini üstürürgə mümkünlük tuturabız degen şigarlərini yaklap, Oktyabr birgen mümkünlüklerden faydalanıp deyip aytıp şulay bit. Oktyabr degen kömek uyuşa, bu indi tağında küçürek kömek. Ondan Suluf, yani Sul Front, edebiyatta, sanatda Sul Front degen bir ağım ayrılıp çığa, anı Gadil Kutuy, jitekli. Yanadan birge kuşulalar, mine şuşunday kömekler uyuşturu mümkünlüğü bula. Bu şen mağarasında iriklik degen sözdeli. Çünkü bunu uyuşturucularını birisi de ezerliklemi, türmege oturtmay, söz eğitmiler. Bu yazıcılarının öz işleri deyip qaravları bula. Lakin şulayda Bolşeviklar partisi burşula. Biz yazıcılarını koldan ışkındırıp barabız. Nişikte bulsa olarını bir şuşunday kagidelerge, kısalarga kirtirge kirek. Hem 1925 yılının 18. iyununda Partiya Üzek Komiteti bir rezolüsiya kabul etti. Anı ol matur edebiyat ülkesinde partiyanın siyaseti deyip atay. Yani bugünkü vakitte 20. yıllarının ikinci yarısında matur edebiyat neydi bulurga tiyiş, hem indi onun bilen partiyi nişik jitekçilik iterge tiyiş. Mine şuşana bir zayafka elige, rezolüsiya. Hemen de eğitile, mine biz yazıcılarını bugünkünde türlü türkümde qarayız. Onlarının bir türkümü proletariyat yazıcılar, yani işçilerden çıkan yazıcılar, işçi ailelerinden. İkincileri Hristiyan yazıcılar, onları Hristiyanların tüben kotlavundan bir kupka gitse indi. Orta hallilerden çıkan, mullalardan, yaki anda üstün kotlavlardan
kulaklardan çıkan yazıcılar kiri kağıla. Hem üçüncüsü yolavşılar. Bunları inkılapka kadarki uğaq burjuvadan çıkan yazıcılar. Mine bunda şunысы kızıp, Gali Asgar Kamal, ana revolütsiya için mağarasında birilgen kişi, revolütsiyani kabul etken dramaturg şulay bit. Hadi Taqtaş, kileşekke hatlar eserin yazaşak ali alga taba. Bu vakitta indi o gasırlar, minutlar payımısını yazgan, hatta onu da yolavşılar retinde yürtöler. Hem indi bu rezolütsiyada şunday buruş koyula. Biz alga taban yana şurda, yani revolütsiyadan soňky şurdağı edebiyatının üsüşün bilgilerge, şol şın barlıkны suretlerge mümkinlik bire turgan ijat stili, ijat metodu izlep tabarga dip eytile. Mine şunday buruş koyula. Күрәбез, biz sizin bilen 25-nji ýylyň 20-nji ýyllarnyň 25-nji ýylyna jitdik, ýagny ortasına kadar, bu wagtga kadar diýip eýtdim, edebiyat sangat turmuşynda äli köpmedir iriklilik höküm sürä. Indi şuşy 25-nji ýylga rezolütsiýa çykkandan soň äkirinläp indi ijat kişilerin özlerinin kısalarına kirtu üçün şaralar göre başlaylar. Mine ol nindi şaralar? Biz olda tağın bir söyleşiriz äli. İhtibarınız üçün rahmet.